Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Аллаһ субханаһу ва таалагә һәрвәшә макталарыбыз, хәмд сәнәләребез булсын. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям гайрәтләребездән чыккан салават шәрифләребез ирешсен. Шушы җомга көннәрен Аллаһ Тәгалә безгә хәерле, бәрәкәтле кылсын. Белеп белми кылган ачык яшерен кылган гөнаһларыбызны Аллаһ Тәгалә кечерсен. Кылган гыйбадәтләребездән Аллаһ Тәгалә разы булып кабуллардан кылсын. Мөхтәрәм кардәшләр, Алла рәхмәтләре белән инде без менә шушы бүгенге җомга көннәренә җыелдык. Матур язгы айларда, язгы көннәрдә Аллаһ Тәгалә, мөхтәрәм кардәшләр, шу дөньялыкта яшәгән көннәребезне иманлы гомерләрдән кыла күрсен. Инде шушы һава сулары өчен генә, ризык ашар өчен генә түгел, бала калдырыр өчен генә түгел, шу дөньяларыбызда Аллаһ Тәгаләнең хаклыгын аңлап, Аллаһ Тәгаләнең берлеген аңлап, аңа гыйбадәт кылып, изгелек кылып эшләүләребезне Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Ни өчен дигәндә, мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы көннәрдә бәйрәм итәләр хәзер Болгарда татар халкының, болгар халкының ислам динен кабул итү елын бәйрәмен дип әйтик. Сез беләсез, шулай бит күп тапкыр әйтелгән булды. Рәсми рәвештә 922 елда Болгар ханлыгы мөселман халифалыгы каршында рәсми рәвештә инде ислам динен кабул итә. Әйткән идек шулай бит, монда килгән вакытта ук инде болгарлар мөселман булалар, мәчетләре, мәдрәсәләре була. Ул вакыттагы аббаситлар халифалыгының аермалы буларак, монда инде Абу Ханифа мәзһәбе таралган була. Алар инде Шафигый мәзһәбендә булалар монда килгән вакытта. Менә шулай итеп, инде күп еллар безнең халкыбыз шушы ислам динендә, ислам динен тотып яши. Мөхтәрәм кардәшләр, безнең халкыбыз өчен ислам дине хәл иткеч роль уйнады дип әйтсәң дә була. Безнең халкыбыз тел һәм милләт мәсьәләсендә берләшмичә, дин мәсьәләсендә берләшү юлын алды безнең халкыбыз. Ни өчен дигәндә, менә бүгенге көндә безнең татарларның Алтай белән шулай бит, яки анда шул яклардагы төрки халыклар белән тыгыз мөнәсәбәтләр турында ишеткәнегез бармы? Юк. Юк мөнәсәбәтләр. Ул мөнәсәбәтләр югалар. Безнең үзара әдипләребезне зурлыйбызмы без? Бер-беребезнең җырларын тыңлыйбызмы шулай бит? Алар юк. Ул мөнәсәбәтләр. Хәтта монда яшәгән керәшен татарлары белән үзара шулай бит инде бездә тыгыз мөнәсәбәт юк. Без сөйләшәбез, ләкин ул мөнәсәбәт түгел ул. Ул күршеләр белән шикелле сөйләшәбез без. Әмма ул бер милләт буларак, бер халык буларак аралашу түгел ул. Шуңа күрә хаталанмагыз, Васил абый, югалар. Ул тарих ул. Безнең уртак тарихыбыз бар. Әмма безнең уртак тормышыбыз юк. Уртак тарих бар, уртак тормыш юк. Бармы сезнең уртак тормышыгыз, Васил абый, керәшеннәр белән? Юк. Бармы Алтай халкы белән уртак тормышыгыз? Юк. Шуңа күрә Васил абый, юк, парсилап утырмагыз, зинһар өчен. Бар, юк дип анда. Безнең мөхтәрәм кардәшләр, бөтен алып барган уртак тормышыбыз мөселманнар белән. Ни өчен? Менә шушы дин дигән мәсьәләдә без берләшергә тырыштык. Милли мәсьәләне, тел мәсьәләсен икенче урынга калып. Шуңа күрә дә болгар дигән сүз алар бүленделәр, өч брат, өч туган шулай бит инде, өчелешкә бүленделәр. Берсе Болгария якларына китте. Берсе шул Приазовьеда калды. Берсе менә шушы хәзерге без белгән болгар ханлыгы җирлегенә килде, өч туган. Ул туганнар, өч туган арасында аралашу бармы бүгенге көндә? Юк. Болгария белән безнең аралашу бармы? Уртаклар, ниндидер уртаклыклар? Юк. Безнең хәтта уртак аралашулар юк. Польша татарлары белән, Литва татарлары белән шулай бит. Безнең анда киткән 19-20 гасырдагы мөхаҗирларга белән генә безнең ниндидер аралашу бар. Чөнки алар моннан киткән кешеләр. Сәбәбе нәрсәдә? Тарих бер булса да, безнең диннәребез төрле булу сәбәпле без аралашмый башладык. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, бик җитди мәсьәлә. Тел һәм милләт мәсьәләсендә түгел, нәкъ менә шушы дин мәсьәләсендә берләшү барлыкка килде төрки халыкларының без яшәгән шушы җирлектә. Һәм шул ук эшне эшләделәр славян халкыларда, халкыда. Алар төрки халыкларның шушы
берләшкәнен күреп, дин мәсьәләсендә князь Владимир славян халкына, шулай бит аларның һәрберсенең үз аллалары, һәрбер кавымның үз алласы бар. Тубал дип атала, шулай бит инде ул тора. Ул аларны бетереп, аларга бер алла бирде. Христиан дине кабул иттерде, чукындырды. Нәрсә өчен? Тел һәм милләт мәсьәләсендә түгел, дин мәсьәләсендә берләшер өчен. Менә бу дин мәсьәләсе, мөхтәрәм кардәшләр, бик җитди мәсьәлә. Шушы халыкларның тормышында, үсешендә, киемнәрендә, ризыкларында, хәтта телләрендә дә бик зур үзгәреш кертте менә шушы дин мәсьәләсе. Әлбәттә, мөхтәрәм кардәшләр, ул инде теге башка халыкларны яки милләтләрне яратмау дигән сүз түгел, ышану турында сүз бармый монда. Мәсәлән, юлда бара ике машина. Mercedes һәм BMW, алар икесе ике марка шулай. Ләкин алар бер-берсен бәрдерергә дигән сүз түгел, алар бер юлдан баралар. Әмма аларның детальләре бер-берсенә туры килми. Әмма алар бер юлдан баралар. Бер-берсенә бәрелмиләр, шулай бит. Шуның турында сүз бара. Әлбәттә, безнең күрше халыклар бар, күрше милләтләр бар. Без алар белән яшибез. Бер җирдә, бер илдә, бер юлдан барабыз. Әмма безнең шоферлар төрле. Безнең идарә итүчеләребез төрле, шулай бит. Мөселманнар белән идарә итә Аллаһ Тәгалә, бер Аллаһ Тәгалә. Башкалардан үз аллалары. Шуңа күрә дә һәрберсендә менә шушы аермалыклар бар. Моны онытмаска кирәк, мөхтәрәм кардәшләр. Алар бөтенесе бергә бер капчыкка салып булмый. Бер капчыкка салып бутап булмый аларны. Менә шуңа күрә дә без бүген үткәреп киткән Болгар ханлыгының ислам динен кабул итүнең бәйрәме дә шулай бит. Ул да булса, безнең халкыбыз өчен ислам диненең нинди роль уйнаганы һәм йыгынты ясаганын без онытмаска тиешбез. Безнең менә шушы әйткәнебезчә, халкыбызның күргән бөтен рәхәте дә, михнәте дә шул динебез аркасында. Шул дин аркасында булды. Ул теге милләт аркасында, тел аркасында түгел, нәкъ менә шушы дин аркасында булды, мөхтәрәм кардәшләр. Сез беләсез, менә шушында үзәктән татарларның шәһәр читенә китүләре, күченеп китүләре дә дин аркасында булды. Диннәрен үзгәртергә, сатырга теләмәү аркасында. Казанга 40 километр якынлыкта тормаулары шулай бит татар авылларының нәрсә аркасында? Дин аркасында. Син динеңне алыштыр. Рәхәтләнеп сиңа урманнан, су буйларыннан, киң болыннардан җирләр бирәләр. Авылларыңда рәхәтләнеп яшәп ятасың, шулай бит инде. Налык төлесе юк, дин тоткан өчен. Һәм башкасы. Ләкин безнең халык шушы михнәтләргә риза булды. Менә шуның өчен дә безнең менә бу халкыбыз өчен динебезнең әһәмиятен һәм ролен без бер вакытта да онытырга тиеш түгелбез. Чөнки безнең халкыбыз шушы җиргә һава сулары өчен, ризык ашар өчен, нәсел калдырыр өчен генә килмәгән. Һәрбер хайван да шуның өчен туа бу җир йөзендә. Сугалчанның да шундый максаты бар, ашап нәсел калдыру, шулай бит. Тараканның да шундый максаты бар, ашап нәсел калдыру. Тышканның да, ләкин без инде үзебезне шушы хайваннардан өстенрәк икәнебезне аңларга тиешбез. Рухи мәгънә белән шулай бит яшәргә кирәк икәнебезне аңларга тиешбез. Шуңа күрә безнең халкыбызның ризыгы кимесә дә, җире инде хәзер төче булса да шулай бит, эчәр сулары кимесә дә, алар риза булганнар башка җирләргә китеп, үз диннәре белән яшәргә, шушы диннәрен сакларга. Алар өчен шушы дин ул үзләре халкының аерылгысыз бер өлеше булып торган. Алар ансыз үзләренең тормышларын күз алдына китерә алмаганнар. Менә шушы, мөхтәрәм кардәшләр, безнең исебездән китмәскә тиеш. Инде, мөхтәрәм кардәшләр, нәрсә өчен алайсың бу? Ни өчен соң безнең халкыбыз күп диннәр арасыннан сайлап алганнар ислам динен? Чөнки ул вакытта булган башка диннәрдә, булган мәҗүсилек, шулай бит, булган тәңгәрчелек. Мәсәлән, безнең шушы җирлектә яшәгән татарлар белән башкортларның да аллалары төрле булган. Аллалары төрле булган аларның. Бер алла, бер төрки халык, шулай бит. Бер телдә сөйләшәләр, ләкин аллалары төрле. Ислам динен кабул иткәнче. Ни өчен соң инде менә шушы ислам динен сайлаганнар? Моны инде, мөхтәрәм кардәшләр, ул вакытка кайтып без хәзер әйтә алмыйбыз. Әмма әйтә алабыз шулай бит, Коръәннән чыгып, Коръән аятләреннән чыгып,
шушы Коръәннең хакыйкатьлеген күреп, ислам диненең хакыйкатьлеген күреп, инде алар үзләренә шушы юлны сайлаганнар. Кай вакытта әйтәләр, татар халкын кайтарырга кирәк тәңгәрчелеккә, я булмаса үзебезнең элеккеге динебезгә, һәм башкасы, тел мәсьәләсендә берләшик анда, милләт мәсьәләсендә берләшик, һәм башка төрле сүзләр йөри. Бу утопия, мөхтәрәм кардәшләр. Чөнки безнең халкыбыз моны инде үткән бит инде. Алар милләт мәсьәләсендә, милли мәсьәләдә, тел мәсьәләсендә берләшә алмаганны күргәннәр заманында. Тәңгәрчелекнең ислам дине каршында бернинди атышлыгы юк икәнен аңлаганнар. Атышлырак булып чыккан шулай бит ислам дине. Бу ислам динен кабул итү ул булмаган мәҗбүрият кылыш белән шулай бит. Ул булган ирекле рәвештә, аңлы рәвештә. Шуңа күрә дә алар инде безнең бабаларыбыз моны яхшырак белгәннәр. Һәм шуңа күрә дә алар сайлап алган шушы динне без инде бүгенге көнгә кадәр менә шушылай саклап килергә тырышабыз. Әгәр дә синең башка фикерең бар икән. Мәсәлән, минем күргәнем бар, Мәрҗани мәчетендә хезмәт иткәндә бер татар егете килде. Мин дә кояш алласына ышанам ди, Дачбогка ышанам ди. Теге элекеге славян халкының алласына була инде. Татар кешесе ул. Ул үзенә шуны тапкан. Күрергә туры килде. Иеговода йөргән татар кешеләрендә шулай бит. Күрергә туры килде. Гомумән Аллага ышанмаган татар кешеләрендә. Франциядә яшәгән бер рәссам. Мин татар ди, мин мөселман ди. Ләкин аның татарлыгы, мөселманлыгы калмаган инде ул. Ул урысча, французча сөйләшә, динне тотмый. Шуннан соң мин аңа шулай дип сорап куйдым да, "Әмма әйтәм, сезне нәрсә мөселман итә соң? Нәрсә татар итә соң сезне?" дип сорап куйдым. Телең татар булмагач, әйтәм, ашаган ризыгың хәләл булмагач, динеңне тотмагач, тарих ди, хатирә ди. Тарих ди безне ди. Нәрсә? Мине татар итә ди. Ягъни элекеге минем бабаларым татар булганга күрә мин татар ди. Юк, мөхтәрәм кардәшләр, бу шулай ук дөрес фикер түгел. Чөнки әгәр дә син мәсәлән үзеңнең кичә ашаган ипиеңне искә төшерсәң, бүген тамагың туямы? Юк. Ипине көн сайын ашарга кирәк шулай, тамак туйсын өчен. Кичә ашаган ашны искә төшереп, тәмле иде ул дип утырсаң, син тамагың туймый. Шуңа күрә дә син бүген үзеңнең динеңне тотмасаң, син бүген шулай бит инде үзеңнең телеңдә сөйләшмәсәң, үзеңнең тарихыңны, халкыңны белмисең икән, үтәмисең икән, милли ризыгыңны ашамыйсың икән, киемеңне кимисең икән, синең ата-бабаларың белән бәйләнеш юк. Кан ул бөтен кешедә бер төрле канага, Адәм галәйһиссәламның каны. Ул кан сине алар белән берләштерми. Бөтенебездә бер төрле канага, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә дә менә бу әйберләрне безгә инде онытмаска кирәк. Мөхтәрәм кардәшләр, инде менә шушы безнең ислам динендә дә шуңа күрә Аллаһ Тәала Коръән-и Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. الله تعالى әйтә: Ибрахим алейхиссалам, Ибрахим пәйгамбәр ди, яһуд та, насрани да булмаган ди. Ягъни яһуд та, христиан да булмаган ди. Ул бер Аллага ышанучы мөселман иде ди, ул ширк кылмады ди. Ягъни Ибрахим алейхиссаламны милләтен нинди дип шулай бит инде үзенә тарталар. Ул безнеке булган диләр, ул безнеке булган диләр шулай. Яһудлар ул безнеке булган ди, насаралар безнеке булган ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, ул ди яһуд та түгел, насара да түгел ди. Ул бер Аллага ышанучы иде ди. Ягъни аның милләте бер Аллага ышанучы. Шуңа күрә дә без мөселманнар үзебезне кем дибез? Ибрахим алейхиссалам милләтеннән дибез. Мин сезгә әйткәнем бар шулай бит инде. Безгә сораган вакытта кем милләтеннән дигәндә без Ибрахим алейхиссалам милләтеннән дибез. Чөнки аның милләте кем? Ханиф, бер Аллага ышанучы. Мөселман. Аллага буйсынучы. Менә аның милләте. Һәм инде һәрбер Аллага ышанучы, һәрбер Аллага буйсынучы, бер Аллага ышанучы кеше ул Ибрахим алейхиссалам милләтеннән булып санала. Әммәтебез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям. Мәсәлән, Гайса алейхиссаламның шулай бит инде аңа йөргән апостоллар дибез инде шулай бит. Хавариюн дибез. Аларның милләте Ибрахим алейхиссалам, әммәте Гайса алейхиссаламныкы. Муса алейхиссаламның шулай бит аңа йөргән яһудларның аның заманында милләте Ибрахим алейхиссаламныкы, әмма әммәте Муса алейхиссаламныкы. Менә шулай итеп безнең инде милләтебез менә шушы Ибрахим алейхиссаламныкы, аның милләте Аллага табынучы, бер Аллага табынучы мөселман. Менә шушы безне берләштерде, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә без бүгенге көннәрдә дә инде Аллага ышанган, бер Аллага ышанган һәрбер мөселман кешесендә
Нәрсә дейбез? Үзебезнеке дейбез. Безнең милләт дейбез. Менә бер көнне әле безнең интернетта группа бар, анда Телеграмда төркем бар. Анда бер кардәшебезгә аның әнисе татар, әтисе таджик. Шунда төркемдә бер хатын-кыз, татар хатыны синчурка дип аңа шулай итеп әйтеп куйды шулай. Каян килеп әйтәсең шулай? Синчурка дигән син безнеке түгел дигән шикелле шулай. Әмма мөселман кешесе алар бөтенесе безнеке, мөхтәрәм кардәшләр. Монда милләткә аеру дигән нәрсә юк, бу безнең өммәтебез. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям өммәте, Ибраһим алейһиссәламның милләте. Менә шуны, мөхтәрәм кардәшләр, безгә бер вакытта да онытмаска кирәк. Менә карагыз сез, таджикларны шулай бит. Аларның телләре фарси. Әмма мәзһәбләре нинди? Сунни, Ханафи. Аның тирәсендә, таджиклар тирәсендә төрки халыклар торалар. Шундый Ханафиләр. Әмма Иранда шигыйлар шулай бит. Ләкин телләре бер булса да фарсыларның, алар бит шигый түгел таджиклар. Алар Иран белән дуслашырга ашыкмыйлар. Алар дуслашалар кемнәр белән? Төрки халык белән, Ханафи халкы белән, Суннилар белән берләшәләр. Телләре икенче төрле булса да, ни өчен? Чөнки Ибраһим милләте. Чөнки Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям өммәте, чөнки алар бер мәзһәбтә. Менә шушы дини дигән, дин ягыннан берләшү дигән нәрсә, мөхтәрәм кардәшләр, инде без моны онытмаска тиешбез. Бу безнең инде иң бабайларыбыз сайлаган төп юлыбыз. Менә шуны, бу ислам динен кабул итү дигән сүзнең әһәмияте, мәгънәсе шунда, мөхтәрәм кардәшләр. Һәм шулай ук инде Аллаһ Тәгалә әйтә, шушы динебезнең нигезе нәрсә ди? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва ма арсална мин каблика мин расулин илля нухи илейхи аннаху ла илаха илля ана фаъбудун. Без ди сиңа кадәр ди пәйгамбәрләрне җибәрдек ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, ягъни пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллямга кадәр ди. Һәм аларга ди без әмер иттек бер әйбер ди. Нәрсә? Аллаһ Тәгаләдән башка илаһе юк, миңа табыныгыз дигән сүзне ди. Ягъни бөтен пәйгамбәрләр дә бер әйберне сөйләделәр. Ла илаха илляллаһ. Аллаһ Тәгалә бер генә ди. Шуңа күрә безнең инде адәмнәрнең, кешеләребезнең менә шушы берләшүләребез, бу Аллаһ Тәгаләгә табынуда без бердәнбез. Аллаһка ышануда без бердәнбез. Шуңа күрә безнең яныбызга килеп баса икән, хаҗ вакытында мәсәлән шулай бит, кара тәнле кеше. Без бер якка карап намаз укыйбыз. Ассаламу алейкум дибез, ул да безгә ва алейкумуссалам ди. Шуңа күрә бөтен мөселман халкының шулай бит. Исәнләшүе ассаламу алейкум. Менә без аны бүген көндә оныттык. Исәнмесез дибез, шулай бит инде. Исәнмесез дип безгә аны совет чорында бирделәр. Казахларга әйтсәң ассаламу алейкум ди. Кыргызларга әйтсәң ассаламу алейкум ди. Таджикларга әйтсәң ассаламу алейкум ди, шулай бит. Нинди телдә сөйләшсәләр дә ассаламу алейкум, гарәпкә әйтсәң ассаламу алейкум ди. Һәм безнең халкыбызда нәрсә дигән? Ассаламу алейкум дигән. Аны кыскартканнар асын сәлам дип калдырганнар. Сәлам дип сөйләр татарлар шулай. Әмма исәнмесез сәлам дигән сүз юк татар телендә. Ассаламу алейкум дигән исәнләшү булган безнең бабаларыбыз гел шулай исәнләшкәннәр, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә безнең сәламебез нинди телдә сөйләшсәк тә шул бер. Намазны укыйбыз бер телебездә, бер кыйблага карап. Менә шушыны, мөхтәрәм кардәшләр, шушы берләшүне без онытмаска тиешбез. Шушы бүләкне, берләшү бүләген безгә бүләк иткән бабаларыбызның без бүген онытмаска тиешбез һәм дә искә алып аларга рәхмәтлебез. Иншаллаһ, русчада сөйләп китербез. А'уду биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дорогие друзья, у нас на днях вот проходит собрание в городе Болгар. Собрание это приурочено к тому, что в 922 году болгарское ханство официально приняло ислам перед аббасидским халифатом. Эту историю мы уже несколько раз рассказывали, что принятие ислама, оно происходило постепенно, а не разом, и происходило оно за 200-300 лет еще до этих событий, то есть до 922 года. Предположительно, во время Усмана ибн Аффана, радийаллаху анху, ислам дошел до Болгар. То есть ислам дошел до Болгар во время Усмана ибн Аффана, радийаллаху анху, торговыми путями. Конечно же, не все сразу приняли ислам, а потихоньку проникались религией, принимали ислам. И уже в 922 году на этих местах уже были мадресе, уже были мечети. А сей факт, что болгары приняли ислам, просто нужно было подтвердить.
подтвердить перед аббасидским халифатом. Это был политический ход, чтобы заручиться поддержкой аббасидского халифата перед хазарским каганатом. Хазарский каганат тогда угрожал, был воинственный, они занимали огромную территорию, и воевали они как с булгарским ханством, так и славянскими племенами, московским княжеством и так далее. Таким вот образом, дорогие друзья, мы в те времена, так скажем, уже более 1000 лет назад приобщились к исламу. Что это нам дало? Все, что сейчас есть у нашего народа, это все от ислама. Вот все, что сейчас есть. Все горы и счастье, которые мы видели, это из-за ислама. Ну, до революции. До революции. Даже после революции, в начале, так скажем, да, это тоже было из-за нашего мусульманства, то, что мы видели. То есть, если нас куда-то выгоняли из насиженных мест, это было из-за ислама. А почему? Потому что мы не хотели отказываться от этой религии. Если мы, то есть, приобретали какую-то силу, побеждали каких-то врагов, это тоже было благодаря исламу. Из-за того, что люди объединились вокруг этой религии. Разные народы, разные племена. Потому что слова народа не было. Были племена. Достаточно нам, вот, например, в 90-х, да, ребята поделили дворы и сражались между собой. За что? С одной стороны, почему бы не жить, так скажем, да, это же один народ, один язык, один закон и так далее. Но даже тогда, то есть люди поделились на дворы. Человеку ничего не стоит поделиться, даже если он разговаривает на одном языке. Иногда вот, например, видишь деревни. 2 деревни находятся рядом, но отдельно живут. Спрашиваешь, почему так? Почему не жить вместе? Оказывается, 2 брата поссорились, и один вышел в поле и себе деревню построил. То есть между ними всегда, между людьми всегда есть разногласия. Некоторые говорят, вот если бы не религия, люди жили бы дружно, то есть войн не было бы. Нет, войн было бы еще больше, причем на самых таких вот по маленьким причинам. Даже вот, как мы уже сказали, дворы на дворы. В чем здесь причина? В чем причина убивать пацана из соседнего двора? Что вы делите? Двор на двор, да? Это на одной земле находятся ваши дворы. Платите налоги, ЖКУ, там, ЖКХ и так далее. К вам отопление идет из того двора, так скажем. От вас электричество идет к тому двору. Что вы делите? Поэтому, если не будет религии, войн меньше не станет. И войн будет гораздо и гораздо больше. Когда люди официально только отказались от религии в начале 20 века, то есть уже религия не имела влияния в государственной жизни, сколько войн уже произошло на почве, не на религиозной почве. Сколько войн. И Первая, и Вторая мировая война, и даже современные войны, которые проходят. Да? То есть, вроде бы, при чем тут религия? Вот же, пожалуйста, уже. Люди уже стали, перемешались. Они уже все общаются на одном языке, все едят одну и ту же пищу, там одна и та же культура, одни и те же сериалы. Все подсели на корейские, голливудские сериалы, там фильмы. Да, все, у всех одна культура уже у нас. Одежда у нас одинаковая. Вот сюда приедет американец, чем он будет отличаться одеждой от нас? Да ничем. Все, мы все уже одинаковые. О чем мы делим-то? Почему не прекращаются войны? Войны будут всегда, дорогие друзья. Если не будет религии, их причины будут смехотворными. Как вот было и в Европе, там, да, 2 князя поссорились, 1000 мирных людей погибли. Там один князь там не поприветствовал другого там, или оскорбил там за ужином, а из-за этого крестьяне потом пострадали. И тому подобное. То есть полно таких примеров, огромное количество. Поэтому, дорогие друзья, наши отцы и деды приняли ислам именно для того, чтобы мы друг с другом уже перестали воевать, что-то делить. И когда какие-то разногласия происходят, что мы говорим? Мы говорим, у нас один Аллах. Все, что нам делить? У нас один Аллах. Поэтому пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, что мусульманин против мусульманина оружие не поднимает. Несмотря на какой у них язык там и так далее. Да? Если кто-то поднял оружие против мусульманина, и тот поднял в защиту себя, оба в аду, говорит пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Оба в аду. Представляете? То есть немыслимо, чтобы мусульманин против мусульманина оружие поднял. Не говоря уже о том, что мусульманин против мусульманина там что-то плохое делает. Вот буквально на днях, да, в Казахстане, по-моему, стоял, аминь сказал, да,
человек рядом, а тот его взял прямо в намазе. Вообще искусственно через человека ударил. Я вот до сих пор не могу понять этот удар. Как это искусственно? Тот стоит рядом, да, он через человека ударил. Обычно же, когда так бьют, обоих задевают. А он так как-то вообще это какой-то удар интересный, какой-то это утерянная технология. Я до сих пор это вот пересматриваю, не могу понять, как так бить. Но свалил его сразу же, да, так скажем. Но, дорогие друзья, конечно, мусульманин против мусульманина руку поднимать не должен, это естественно. Но я не оправдываю, не обвиняю только этого, кто ударил. Тот, кто стоит, и имам говорит, не кричите аминь, пожалуйста, не кричите аминь, сколько, да, предупреждает, и один человек упрямо говорит аминь, так скажем, да. Ну, альхамдулилля, у нас вот татары, они очень деликатные. Это восточный народ, у них кровь горячая, они трижды говорить не будут, предупреждать. Мы можем и трижды, и 5 раз, и 10 раз там сказать, потом просто махнуть рукой. Но сказали раз себе, да, не говори аминь. Тоже надо прислушаться. Вина обоих здесь. Вина здесь обоих. Кто-то говорит, ну ведь вот, пожалуйста, в шафийском масхабе, ханбалийском масхабе, это законно. Да, это законно. Но также и законно говорить про себя. Если ты признаешь законность говорить вслух, так признавай тогда законность говорить про себя. И тот, кто кричал громко аминь, он не признает законность говорить это про себя. Он за это получил. За свое упрямство. Поэтому виноваты здесь оба. Да, мусульманин не должен руку поднимать. Но упрямство здесь тоже есть, но, видимо, по-другому уже объяснить не получается, поэтому я никого здесь не могу оправдать в этом случае. Здесь виноваты оба на самом деле. Но вот чтобы раньше, да, так скажем, вот таких причин было бы гораздо больше для ссор. Если бы люди не были мусульманами, если бы не было одной религии, одного понимания, так скажем, да, или же люди не приходили, не дружили вокруг слов Аллаха Субханаху ва Тааля. Религия играет огромное значение в становлении народов, в их культуре, в их языке, например, даже. Также играет огромную роль. Вот, например, мы тюркский народ считаемся. Но поймем ли мы тюркский народ, например, не мусульманский? Можем ли не понять, потому что у нас много арабизмов, а у них нет арабизма, потому что так как они не мусульмане, с арабского языка они ничего не заимствовали. Но у нас могут быть уже различия огромные в этом плане. Вот, например, индейцы в Америке, оказывается, у них тюркские корни. У них есть слова похожие там, да, ати, там, они там и так далее, да. То есть, ну, поймем ли мы индейцы, когда он сюда приедет? Нет, потому что настолько уже разошлись пути. А именно из-за того, что другая религия, другая культура, другая местность уже там, да, и так далее. Также, дорогие друзья, религия очень сильно влияет и на кулинарию, и на еду, которую мы кушаем, например. Да, вот на одной земле мы живем с другими народами. Например, с теми же чувашами, марийцами, русскими и так далее. Но у нас свои блюда. Почему? Почему нельзя есть одно и то же? Почему нельзя есть одно и то же? Почему, например, татары только в 20 веке, еще в середине только 20 века открыли для себя помидоры, огурцы там, и так далее, другую зелень, да? Почему? Они до этого вообще не знали, что это такое. Грибы. У нас в деревне, когда я рос, это, считай, 80-е годы, только один человек разбирался в грибах. В деревне. Только один человек. Больше никто не разбирался, никто не собирал. Грибов было полно. Приезжали городские. У вас тут грибов полно. Говорят, конечно, полно, никто их не собирал. Только один человек разбирался. Он один ходил, приносил потом, продавал там или еще что-то. А тут вокруг народы, пожалуйста, там, марийцы, пожалуйста, там, другие народы живут, они собирают. Почему? Потому что не было общения. Так как религия не другая, общения не было. Не делились. Ни одеждой делились, не делились едой, ничем и так далее. Потом уже потом началось, так скажем, общение. Поэтому религия имеет колоссальную роль в развитии того или иного народа. И когда нам говорят, например, почему африканские народы отсталые? Потому что их религия такая. Их религия им запрещает общаться с другими народами. Принимать там культуру, одежду или еще что-то. Буквально вот на днях видел одно из племен, которое до сих пор живет охотой. Они умирают, их меньше и меньше становится. Потому что в современном мире уже невозможно жить охотой. Животных меньше. Они едят все.
Они из лужи пьют, они едят все. Вот когда мусульманин смотрит, да, мышку поймали, съели. С потрохами, с ногтями, со всем этим, да. То есть поймали мангуста, съели. Поймали обезьяну, съели. Для них самый вкусный деликатес – это обезьяна. Но вся эта еда для нас немыслима. Для нас она немыслима, для мусульман, правильно? Потому что все это харам для нас. Все это хищники какие-то там и так далее, и так далее. Поэтому религия имеет очень важный фактор. И то, что мы сейчас имеем, и в нашей культуре, языке и так далее, это как раз вот из-за религии, которую мы приняли более 1000 лет назад. А почему мы это сделали? У нас что, богов не было, порядка не было, законов не было. Просто, дорогие друзья, в какой-то момент человек начинает задумываться, а тому ли Богу он поклоняется. Аллах Тааля в Коране говорит: «Бисмиллахи рахмани рахим, ма та'будуна мин дунихи илля асма'ан саммайтуха антум ва абаукум». Вы поклоняетесь помимо Аллаха чему? Именам, которые вы дали и ваши отцы. То есть за этими именами ничего нет. Вот вы назвали, вырезали из камня что-то там, назвали Аллат, арабский бог Аллат, Аль-Узза. Да? Назвали их. Что за этим стоит? Кроме вот этого названия, говорит, ничего. Кроме названия, ничего. Иногда вот, например, вы покупаете что-то из Китая. Купили какую-то штуку, например, там, да? Ну, фонарик купили, например. Купили фонарик, включаете, он не работает. Выкидываете его и пишете отзыв. Не работает. Что объединяет этот фонарик с настоящими фонариками? Только название. То есть пользы от нее никакой. Есть только название. Здесь то же самое, говорит Аллах Тааля. Вы поклоняетесь богам, вы не поклоняетесь богам, вы поклоняетесь названиям, за которыми ничего не стоит. То есть ни пользы, ни вреда. Как арабы, например, приходили к исламу. Как они отказывались от своих идолов. Они, пророк ﷺ и остальные, то есть сахабы, показывали их бесполезность. Они их, то есть разрушали, ничего не происходило. Вы знаете историю, да, когда два брата приняли ислам, их отец оставался язычником. И что они делали? У отца был идол дома. Он его постоянно украшал, умощал благовониями там, поклонялся и так далее. В какой-то момент два брата каждый день утром вставали пораньше отца и выкидывали этого идола в туалет. Отец выходил, искал, находил идола в туалете, приносил, чистил, мыл, обратно благовониями умощал, ставил, там украшал, поклонялся. На следующий день то же самое. Потом отец опять оттуда вытаскивал, опять то же самое. И это надоело отцу. И в какой-то момент он взял свой меч, повесил на этого идола и говорит: слушай, мне, говорит, я устал тебя защищать, сам себя теперь защищай, говорит. То есть, что это за Бог, за которым нужно ухаживать? Что ты, говорит, за Бог? Я тебя защищаю, я тебя вытаскиваю от неприятностей, я тебя вытаскиваю из этих нечистых мест. Вместо того, чтобы мне помогать, я весь день занят тобой, я тебе помогаю. То есть, что объединяет этого идола с Богом, который помогает? Ничто, кроме названия. Это просто название, которое вы дали. Поэтому Аллах Тааля говорит, это лишь название. «Ма анзаляллаху биха мин султан, инил хукму илля лиллях». Аллах Тааля не дал им власти, этим идолам. Да? Или хукму илля лиллях. Поистине, правление только у Аллаха. Амара алля та'буду илля иях. Он приказывает вам поклоняться только Ему. «Залика динул кайюм». Это крепкая религия. «Валякин аксара наси ля я'лямун». Но многие люди этого не знают. Поэтому сегодня, дорогие друзья, идет вот игра лишь с названиями. А в какой-то момент, то есть, подумали люди и сказали, нужно же потихоньку отказываться, так скажем, да, и решили для себя принять ислам, другую религию, иную религию. Да? Религия эта пришла из арабов. Да, как так сказать, сейчас многие говорят, ислам это арабская религия, говорят. Да? Да, это религия арабоязычная, но не арабская. На каком-то языке ислам должен был прийти. На каком-то языке. Да, Аллах Тааля выбрал арабский.
По каким-то причинам, так своим, так скажем, да, это мог быть любой другой язык. Но Аллах Тааля выбрал арабский. Дело здесь не в арабах, а дело в том, что пришло через этот арабский язык. Какие знания Аллах Тааля нам дает. Если ты, например, покупаешь какой-то инструмент очень хороший, высокого качества, и инструкции там на английском. Ты говоришь, пошло оно все, оно не на русском. Ты выкинешь этот инструмент и будешь дальше пользоваться стамеской, карандашом или ножиком, топором. А этот инструмент мог бы тебе помочь всю твою жизнь, так скажем, да? Только из-за того, что ты не понял инструкции. Так может быть, инструкцию просто надо перевести, может быть, просто надо подучить английский, посмотреть, и тогда вся твоя жизнь пошла бы по другому пути. Тут же дело не в языке было, а дело в том, что дошло, какая информация. Поэтому Аллах Тааля нам и дает вот эту информацию, и нам объясняет, дорогие друзья. Вот поэтому в эти дни мы вспоминаем о таких событиях, о судьбоносном решении для человека, в итоге для целого народа, для его будущего, так скажем, да, когда этот человек или этот народ принимает ту или иную религию. Сегодня в таком же положении находятся ребята, сестры, братья, которые принимают ислам, но их родители, их родственники не мусульмане. Для них это судьбоносное решение. То есть с этого момента их жизнь меняется на до и после. И жизнь татарина меняется, не так сильно, так скажем, да. Если у него там где-то были там какие-то мусульмане, то есть еда у него, да, не меняется там и так далее, там образ жизни в какой-то степени, праздники там и так далее. Но для этих ребят, для этих братьев и сестер, у них вот судьбоносное, так скажем, решение. Вот у нас уже есть такие ребята, и сейчас и в России, и в мире есть такие люди, так скажем, да. Для них эта жизнь меняется на до и после. Но это только для них. Для их детей уже будет проще. Но они как раз именно в этот момент, именно в этом положении стоят. И поэтому, дорогие друзья, некоторые, вот, например, жаловались, некоторые ребята русские, что им тяжело входить в сообщество мусульман. Может быть, какая-то языковая разница есть, да? Например, там вагазы, может быть, дуга, там еще какие-то вещи там, да, на татарском или на других языках там говорят на местных. Поэтому мы должны помочь этим ребятам. Помочь, чтобы они быстрее адаптировались, быстрее нашли здесь друзей, нашли себя действительно братьев и сестер, близких, которых они искали, так скажем, да, чтобы они спокойно могли и свои там на своем языке и дуга делать, и понимать, и брать знания и тому подобное. Так и случилось и с нашим народом в какое-то время, так скажем, да. Так случилось, вот, несмотря на то, что ислам пришел на арабском языке, но мы же свой язык не потеряли. То есть мы не перешли на арабский язык. Наш народ параллельно учил два языка. Арабский и свой. Не весь народ, может быть, изучил арабский. Ученые изучили, да, и объясняли потом этому народу. Это вот наша обязанность, так скажем, доносить, учить языки и доносить. И, естественно, такие вот моменты, дорогие друзья, тоже заставляют нас задуматься. Поэтому сейчас в мире, не только в России, идут большие изменения, большие перемены. И вектор ислама перемещается. Вы видите, да, что потихоньку ислам распространяется. И в Европе, например, там уже появляются свои ученые, большие собрания ученых там проходят, уроки проходят. Мы слушаем уроки, там, которые проходят в Европе, там, в Америке там, или еще где-то. Да? В Японии сейчас люди очень много принимают ислам. То есть идут большие изменения. И вот, вспоминая историю, мы должны тоже, соответственно, адаптироваться к этим изменениям. Но и наш народ тоже не должен отставать. Когда в какой-то момент, например, вот сейчас в Сибири, когда я был в Сибири, там уже многие хазараты русские. Я говорю татарам, говорю, вот смотрите, вы потеряли ту радость, которую имели. Вы потеряли те знания. Раньше вы
были носителями ислама на новые земли, так скажем, да? А сейчас к вам приходят русский хазрят, например, и говорит, рассказывает вам, читайте намаз, да? Держите уразу, он вам рассказывает, а вы сидите, как с луны спустились. Поэтому наш народ не должен забывать вот такие моменты принятия ислама и так далее. Собрание вот в Болгарии обозначает именно это. Это не просто большая тусовка. Съездил, покушал там, участвовал там в чем-то, викторинах, в общем намазе и так далее. Каждый год это делается. А это прежде всего осмысление, понимание, да, и применение в новых реалиях то, что сохранили наши отцы и деды. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.